Алейкум, хайырлы көн, дуслар. Менә иртәнге тәрҗемәләремне бераз калдырып, чәй инвестицияләр кушымтасына кереп, бераз яңалыклар белән танышырга булдым. Һәм дә сораучылар булды, бу приложение, бу кушымта белән ничек файдаланасыз дип. Менә мәсәлән, яңалыклар укыйм. РФ икътисады рецессия шигендә. Рецессия бу безнең үзе шигенүне аңлата. Димәк, шигенү, шигендә дип әйтик инде татарча. Нәрсәне аңлата бу рецессия сүзе? 20нче гасыр башында АКШтагы бөек депрессия термины белән тарихка кереп калган. Менә шул бөек депрессия вакытында депрессия сүзен әйтеп кешеләрне депрессиягә салмас өчен шул рецессия сүзе кулланылган. Менә безнең Эльвира ханым Нәбиуллина үзенең яраткан җөмләсен тагын бер кат әйткән инде. Димәк, инфляция төшмичә төп ставкада төшерелмәячәк дип әйтә Эльвира ханым. Ни дигән сүз бу? Һәм дә төп ставка нәрсә бу? Һәм дә гади кешеләр өчен, гади халык өчен, кулланучылар өчен нәрсәне аңлата бу? Шуның турында беләсегез килсә, татарча тыңлыйсыгыз, танышасыгыз килсә, бу видео, мин аны видеоклип итеп чыгарырга җыенам. 3 минутка кадәр шул видеоклип астында үзегезнең мөнәсәбәтегезне калдырырга онытмагыз. Лайк беләнме, яки шәрехләү, комментарий беләнме үзегезнең мөнәсәбәтегезне белдерегез. Безнең өчен, авторлар өчен бу кирәк адым, бу кире элемтә һәм безнең өчен алга таба ничек яздырыргамы мондай контентны, юкмы дигән сорауга җавап булып тора. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Менә шулай шәйләр артында 3 минут финанслар дөньясы белән танышасыгыз килсә, хәләл инвестицияләр белән финанс грамоталыкны үстерәсегез килсә, карагыз әле күпме шәрехләүләр калдырганнар бу социаль челтәрдә. Читкә китте сүзем. Димәк, менә шундый теләкләрегез булса, бу видеоклип астында Т-банкка сылтаманы калдырырмын. Кушымталар үзләрендә, сайтларында һәм яңарту да шуннан бара. Әйткәннәремә өстәп, классташлар һәм ВКдагы тасмаларымда урнашкан соңгы язмаларым белән танышырга чакырам. Киләсе очрашуларга кадәр.